Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Бөтен дөнья татар конгрессының татар эшмәкәрләре белән эшләү бүлеге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Фәрит Уразаев. Фәрит әфәнде, исәнмесез? Хәерле көннәр. Фәрит әфәнде, интернет челтәрендә сезнең турыдагы белешмәдә мондый юллар бар. Фәрит Уразаев борынгы татар морзалары нәселеннән диелгән. Менә морзалар нәселеннән булу. Ул сезнең мәсәлән көндәлек тормышта, эшчәнлектә, уман сезнең халәтегездә ничек тә булса чагыламы? Әңгәмәне менә нәкъ менә шушы сезнең тамырлардан башлыйк әле. Тамырлар, яңа калса һәрбер кеше өчен ул тирән мәгънәгә ия төшенчә. Һәм инде никадәр тамырларын тирәнрәк беләсең, шуның кадәр җаваплылыкны үз өстеңә күбрәк йөклисең. Тәгаен ул зур җаваплылык. Җаваплылык алган кеше, әлбәттә, ул һәрвакытта дагын ата-бабалар рухына тап төшермәскә тырышырга тиеш, һәм шушы юнәлештә мин күп карындашларны, милләттәшләрне беләм, тормышларын шушы фәлсәфәгә, шушы карашка нигезләп, тамырларга нигезләп төзүчеләр. Шуңа күрә бабалар чыннан да борынгыдан бүгенге көндә без үзебезнең нәсел тарихына багышланган монографияны эшләп бетереп киләбез. Анда безгә язып калдырган 7 буын баба турында аларны без документаль яктан тәртипкә китердек. Бу шәҗәрәне безгә Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган Уразаев Мәгъсүм Бәдретдин ул калдырган иде. 1974 ел. Менә шуннан бирле без үзебезнең нәсел шәҗәрәсенә балик булганнан бирле таянып, үзебезнең тормышыбызны корабыз. Һәм балаларыбызга, аныкларыбызга да аны тапшыру өстендә эш алып барабыз. Әйтергә менә сез татар дөньясында, татарның милли хәрәкәтендә яхшы таныш кеше, яхшы таныш шәхес. Әгәр дә без узган гасырның 90-нчы елларына күз салсак, ул еллардан сез менә Казанда, Татарстанда татар гимназияларын ачу буенча башлап йөргән кешеләрнең берсе шулай бит. Һәм дә ки татар иҗтимагый үзәгенең җитәкчеләренең җитәкчелегендә булган, аның эшчәнлеген оештырган, алып барган шәхесләребезнең берсе. Әгәр дә менә без шул чорлардагы инде менә бу чын мәгънәсендәге милли хәрәкәт дип әйтәбез, сез аның башлангычында торган. Менә бүген безнең татар дөньясында, татарда милли хәрәкәт дигән төшенчә һәм гомумән үзе милли хәрәкәт ул калдымы, бармы? Бу сорауга мин булайрак җавап бирер идем. Беренчедән, чыннан да мин татар гимназиялары ачу өстендә эш алып бардым, чөнки балаларымны шунда итеп укырга кертергә кирәк иде. Аллага шөкер, алар татар гимназияларын тамамлап, татар төрек лицейларын тамамлап, университетта да татар факультетларын тамамлап укып бетерделәр, югары белем алдылар. Бүгенге көндә әлбәттә аныкларыбызны укытырга кирәк. Аның өчен нинди суллар, нинди механизмнар бар, менә шулар турында фикер алышырга мөмкин. Милли хәрәкәтнең үзенә килгәндә 90-нчы елларда без оештырган милли хәрәкәт ул Россиядә татар факторын тудырды. Татар факторы көчле, тирән, мәгънәле итеп, юридик нигезгә таянып, һәм милләтнең киләчәген тәэмин итү юнәлешендә хәрәкәт белән формалашты. Татар факторы нигезендә Татарстан Республикасының статусы күтәрелде. Һәм бу үзенә бер Рәсәй күләм дәрәҗәдә федератив мөнәсәбәтләр урнаштыруда, юридик нигездә, закон нигезендә эш гамәлләре булды. Үзенә күрә Татарстан барлыкка килгәч, менә Татарстанның беренче президент указы белән Бөтен дөнья татар конгрессы төзелде. Һәм әлбәттә ул шушы татар факторына таянып төзелде. Шушы татар оешмаларына, Рәсәй регионнарында, соңгы илләрендә, чит илләрдәге татар оешмаларына таянып төзелде. Һәм Бөтен дөнья татар конгрессының эшчәнлеге татар дөньясын тудырды.
Biz әйтәбез татарский мир, татар дөньясы. Бүгенге көндә татар кайда гына яшәсә дә, берсе белән горизонталь тыгыз бәйләнешләрдә элемтәдә. Һәм вакытыннан вакытка Татарстанда, Казанда җыелып үзенең форумнарын, съездларын, җыеннарын уздырып ала. Бу татар дөньясының барлыгын дәлилли. Инде менә безнең хәзер яңа этапка кирүчер башланды. Бигрәк тә Россия үзенең мөнәсәбәтләрен көнбатыш белән кискенләштергәндә, аның мөнәсәбәтләре Урта Азия илләре белән, Төркия белән, Гарәп илләре белән, Иран белән, Кытай белән көннән-көн ныграк багылышларга керә. Ягъни яңа татар, мөселман цивилизация фактор туып килә. Һәм бу фактор бүгенге көндә татар милләтенә зурдан мөмкинчелекләр ача. Һәм бу мөмкинчелекне милли яшәеш Татарстан, татар халкы зурдан файдаланырга һәм киләчәктә башка халыкларга да үрнәк булып итеп үз өстенә җаваплы миссия алырга тиеш. Бу эш менә татар факторы, татар дөньясы һәм татар мөселман цивилизациясе үзенчәлекләре. Булар бер системалы эшнең дәвамы һәм мин авыз тутырып бүген әйтә алар идем, татарның милли хәрәкәте бар. Мәгълүм ки, инде безнең татар иҗтимагый үзәге ул бүгенге көндә экстремизмда гаепләре аның эшчәнлеге туктатылды. Сез инде менә минем соравыма берникадәр җавап та бирдегез. Әлбәттә, менә шушы татар иҗтимагый үзәге һәм аның лидерлары үз чорында Татарстанга суверенлык алуга зур этәргеч бирделәр. Шулай бит. Менә тарихта шушындый дәрәҗәләргә ия булган дип әйтик инде. Шушындый зур миссияне башкарган бу оешманың менә бүгенге халәте дип әйтик, аның менә шулай юкка чыгуы, ул нәрсә көтелгән идеме ул? Әллә аның әле эшләргә иҗтимагый үзәкнең потенциалы бар идеме? Һәрбер әйбер туа, үсә, киңәя, ниндидер бурычлар үтәй һәм әкренләп кенә тарих битләреннән китеп бара. Бу табигый күренеш. Әмма ләкин татар иҗтимагый үзәгенең бүгенге көндә җыелуы, мен аны татар факторының Россиядә ниндидер бүленешкә дучар була башлауы дип тә кабул итәр идем. Ягъни татар факторы сәламәт үз хокукын яклый белә торган һәм башка халыкларны да тигез итеп күрә торган хәрәкәтнең ябылуы, ул конституция нигезендә төзелгән һәм уставы нигезендә эш итә торган оешма иде. Шуңа күрә бу көндә мин уйлыйм, татар факторының күпмер күләмдә бер кырые кителүе турында әйтер идем. Һәм инде әйтергә кирәк, монысын әйтәбез икән, татар дөньясының да күпмедер күләмдә бүген артка чигенешләре күренә. Бар, без аны беләбез. Әйтергә кирәк, менә күптән түгел генә безнең Татарстанның президенты исемен бетерү турында канун кабул ителде. 1 январьдан 2023 елның безнең Конституцион суд хәзер халәтендә эшләүдән туктый. Ягъни татар факторы күпмедер күләмдә чигенүләр кичерә. Инде безнең татар дөньясына килгәндә, менә безнең Альянс Татар Европа дигән оешма төзелгән иде. Шул вакытта ук күпмедер күләмдә татарлар арасында үзара бүленеш күренешләре дә билгеләнгән иде. Менә 8-нче съездда кабул иткән резолюциядан соң төрле фикерләр яңадан да куера төште. Ягъни безгә ниндидер гамәлләр эшләнде, ниндидер фикерләр тәкъдим иткәндә, барсында бизмәнгә салып, татар факторының бөтенлеген саклау йөзеннән чыгып, татар дөньясының бөтенлеген яклау йөзеннән чыгып, һәм киләчәктә татар мөселман цивилизациясының үсеше кирәклегеннән чыгып, фикеребезне туплау һәм милләтебезгә җиткерү. Бизмәнгә салып, безгә бер кайчанда берничек тә ашыгып эшләргә ярамый. Аннан соң юридик нигезләр, кайсы гына илдә торсак та, кайсы гына илдә яшәсәк тә, безнең татарлар, алар гомум халыкара кануннарга нигезләнгән тәгълиматкә таянып эшләргә тиешләр. Безнең Татарстанның уңганлыгы булганлыгы, һәр вакытта да кануни нигезләргә таянып
һәм милләтләр һәм диннәр арасында дуслыкны саклап эш итүдә булды. Менә бу траекторияны без берничек тә үз кулыбыздан ычкындырырга тиеш түгелбез. Һәм безнең юлыбыз кануни нигез. Менә без татар халкын берләштерү турында сөйләшәбез. Татар халкын милләтне берләштерү юнәлешендә әйтик инде без һаман да шул 90-нчы еллар башы белән чагыштырабыз. Ул чактагы мөмкинлекләр һәм хәзерге мөмкинлекләр һәм без менә бу юнәлештә без татар халкын шушы соңгы 30 елда ни дәрәҗәдә берләштердек, әллә берләштереп бетерә алдыкмы, юкмы? Монда дөресен әйтергә кирәк. Татарның әйтеме бар, ширин яшергән үлгән ди. Без bütün мөмкинлекләрнең миңа калса бер 10% гына куллана алдык. Ни өчен? Миңа калса экономик юнәлештәге фикер йөртеш һәм үзебезнең фикер йөртешне фақат көнбатыш белән генә баглап карау. Бүгенге көндә безнең кимчелекләребезне күрсәтә башлады. Чөнки көнбатыштан тыш көнчыгыш та бар. Һәм дөнья вазияте шулай үзгәреп бара ки, кем әйтә ала бүген әле bir 50 ел шушылай бармас дип. Без нинди булырга тиеш киләсе 50 елда? Нинди мәнфәгатьләрдән чыгып үзебезнең яшәешебезне корырга тиешбез. Һәм әйтергә кирәк, 90-нчы елларда эмоциональ күтәрелеш булса, ул табигый, романтик чор. Ул бар халыкларда да хас. Инде бүген фикертешебез сыйфатка күчергә тиеш күләмнән. Без күп вакыт татар милләте 8 миллионлы халык дип әйтергә яратабыз. Мин үз алдымда сорау куям. Күпме шәхес безнең милләтенә бүген хезмәт итә? Аларның саны күпме? 100 кешеме, 1000 кешеме, 10,000 кешеме? Әле бит без онысын да белмибез. Шуңа күрә мин уйлар идем, киләчәкнең нигезендә, хәрәкәтнең нигезендә шәхесләр хәрәкәт булырга тиеш. Шәхеснең үзен гаилә һәм нәсел тәрбияли, формалаштыра. Милләтне милләт итә шәхесләр. Никадәр милләтенә өлеш чыгаручы шәхесләр күбрәк, бу милләт шуның кадәр көчлерәк. Өлеш чыгаручылар саны никадәр кимрәк, бу милләтнең хәле дә шуның кадәр мөшкилрәк. Шуңа күрә бүген көндә безгә татарга бигрәк тә сыйфат төшенчәсеннән чыгып эш итү, мин уйлыйм, мәслихәттер дип. Гомумән сезнең бит бөтен дөнья татар конгрессындагы төп эшчәнлегегез дә бүген көндә татар эшмәкәрләрен берләштерү. Һәм аңлавымча татар эшмәкәрләре дигәндә күбрәк монда авыл җирлегендә, җирдә эшләүче эшмәкәрләргә сез күбрәк йөз тотасыз. Ни өчен? Эшмәкәрләр 19-нчы гасырда да тарихыбызга карасак, Акчуриннарны алабызмы, Хусейновларны, Рамиевларны алабызмы, алар милләтебезгә хезмәт итүче шәхесләр. Һәм эшмәкәрләр күпмедер күләмдә милләтне укмаштыруда кристаллизация төшенчәсендә менә аларны һәр вакытта да өндәп баручы булганнар. Шуңа күрә алар благотворительность без бит инде игенәчелек белән дә шөгыльләнгәннәр. Революциякәр бөтен татар мәктәпләре, мәдрәсәләр алар тарафыннан финансланган һәм төзелгән һәм укытучыларга алар тарафыннан түләнеп барылган. Ягъни чын мәгънәсендә халык мәгърифе төзелгән. Шуңа күрә бүген көндә дә 90-нчы елларда без Татарстанның сәүдә йортлары дигән теманы күтәреп һәм милли мәдәни мөхтәриятләр законы барга килгәч 96-нчы елда аның бу теманы да күтәреп бергә күп кенә татар эшмәкәрләрен менә шушы эшчәнлеккә тарта алдык. Регионнарда татар милли мәдәни мөхтәриятының автономиясының рәисләре бер куатта татар сәүдә йортларында директорлар булдылар. Рәисләр булдылар. Менә шушы механизм аркылы без бүген тарта алдык. Яңа чор туа. Әмма ләкин аларны тагы да көчлерәк итеп әле тартырга кирәк. Бу менә икътисади яктан. Икенче ягы инде без әйтәбез просвещение, мәгърифәтчелек. Дин галимнәре, дин белгечләре, имамнарыбыз. Икенче нуктасы татар дөньясының үз укмашу нуктасы. Ул шушы юнәлештә. Шуңа күрә татарның 21-нче гасырда ике канаты бар. Берсе мәгърифәтчелек булса, берсе менә шушы игенәчелек. Ягъни
үз милләтеңә һәм башка милләтләргә дә ярдәм итеп яши белү. Татар эшмәкәрләре бу юнәлештә шактый гына адымнар эшләделәр. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндәге экономик представительстволар Татарстан һәм полномочий представительстволар дибез бит инде, тулы вәкиллекләр, алар да шушы нигездә үсеп чыктылар. Шушы эшмәкәрләр арасына үсеп чыктылар. Ягъни күпмедер күләмдә менә Бөтендөнья татар конгрессының эшчәнлегендә шушы Бөтендөнья татар эшмәкәрләре ассоциациясының булуы ул үзенең эшчәнлеген күрсәтә алды. Ул ел дәверендә деловые партнеры Татарстан дигән, ягъни эшлекле партнерлары Татарстанның дип җыелды. Монысы күбрәк икътисад өлкәсендә, промышленностьта юнәлешендәге эшмәкәрләр. Сез әйтеп киткән авыл эшмәкәрләренә килгәндә, бу безнең татар милләте өчен аерым бер каста, аерым бер халәт. Чөнки милләт җирсез булмый. Милләт җирсез булмый. Без бит бүген телебез бетә, динебез бетә, мәктәпләребез ябыла дибез. Бүген милләтебез миңа калса җирсез калып килә. Бу куркыныч күренеш. Һәм татар авылы эшмәкәрләре менә җыенга һәр елны фермерлар, татар авыллары эшмәкәрләр җыенына җыелабыз икән, һәм анда уртак проблемаларны күтәреп сөйләшәбез икән. Шуннан да милләтебезнең киләчәктә татар авыллары темасына мөнәсәбәте зурдан дигәнне күрсәтә алабыз. Бөтендөнья татар конгрессы бу юнәлештә дә шактый нигезле эшчәнлек алып бара. Әмма ләкин киләчәккә безгә әле күп кенә ысулларыбызны Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан бу юнәлешләрдә яңа баштан үзгәртеп, яңа калыплар белән алга барырга туры киләчәк. Чөнки вазгыять шулай формалашып килә. Татар эшмәкәрлеге ул татар милләтенең шулай сыйфат билгесе. Менә безнең халыкта шундый әйтем бар бит, икмәк булса җырда булыр дип әйтәбез без. Менә әгәр дә эшкуарның аның эше бармаса, аның теге җырда да, милләт турында да кайгысы калмый, шулай бит. Менә ничек итеп безнең эшмәкәрләр меценат булып китә ала? Ничек килә алар менә шушы халәткә? Бу процесс дип әйтик, катлаулымы, авырмы ул? Әллә ул шәхеснең үзеннән торамы? Беренчедән, гаилә тәрбиясе, ана сөт белән кергән тәрбия. Күп кенә егетләр белән аралашканда мин күрәм, аларның һәр күп гаиләле балалар барлыкка килә. Ягъни ул балаларын алар татар итеп тәрбияләсе килә. Аның өчен балалар бакчалары кирәк, мәктәпләр кирәк, төрле мәдәни учаклар кирәк, мәчетләр кирәк. Ягъни үзләрен генә түгел, балаларын һәм оныкларын да татар итеп тәрбияләргә теләүче катлам барлыкка килде. Аны куркып әйтергә кирәк түгел, яңа татар буржуазиясе формалашып килә. Һәм бу табигый күренеш. Һәм бигрәк тә менә мәчетләр салу эпопеясе чорында аларның актив катнашуы, бүгенге көндә газетлар, журналлар чыгару, һәм әйтергә кирәк төрле коллективларны оештырганда, һәм милләт күләм дәрәҗәдә проектлар эшләнгәндә. Менә әле 30 августка безнең җыелып алачакбыз без Түгәрәк уен фестиваленә. Ул бөтен Россиядагы татар фольклор группаларын җыю. Анда өлкән яшьләр генә түгел, уртан яшьләр генә түгел, бик күп балалар фольклор группаларында катнашачак. Менә кайчандыр татар эшмәкәрләре Бөтендөнья татар конгрессы белән берлектә бергәләшеп оештырып җибәрделәр. Һәм ул 10 елдан артык регионнан регионга күчеп йөри һәм эстафета дәрәҗәсендә һәрбер регионда кабул ителә. Һәм анда бу эшне оештырганда, әлбәттә, безнең эшмәкәрләребез үзләренең игенәчелеген, оешканлыгын күрсәтергә тырышалар. Сезнең бер әңгәмәгездә мин шундый бер фразага тап булдым. Безнең үзебезнең ак байларыбыз барлыкка килде дип әйтәсез. Ак байларыбыз, ак булгач аның карасы да була түгелме? Әлбәттә, безнең халык 19 гасырда менә зур игенәчелек белән шөгыльләнгән шәхесләребезне ак байлар дип тарихыбызга кертеп калдырган. Аларның эшен дәвам итүчеләр, Аллага шөкер, алар шактый. Һәм бу юнәлештә, әлбәттә, бу ак байлар тарихын дәвам итү кирәктер.
Kimdir biznes bilen şüghüllene tatar milletinden ama lakin özünün millet turunda bir mertebede uylap da karga mümkün olmagandır ona. Andi mümkünçülüğü bulmagandır da belki. Katnaşmagandır da. Belki igenençilik küsetedir ol. Ama lakin mena tatar milletinin, tatar yaşayışının özünçeligine boğuşlap. Bu hareketke belki katnaşmavçılar da var. Onların biz kara boylar diye etmesek de ama lakin onların tarih özü şulay bilgiley. Onlar turunda bir məlumat da saklanmay. Nişik onlar jiğanlar, nişik tozdurganlar, nişik yuqqa çıqqanlar tarih bu turda bir söz de ayta almay. Şuna göre akbaylarımız turunda biz gururlanıp söyleşirge tiyişmiz. Bütün Dünya Tatar Kongresi karşında işlep kilüşü Tatar İşmekerleri Asosiyasyasının sayti var. Onun bibliotekasinden tış anda şuşu akbaylar tarihine bağışlangan bütün materyalda toplangan. Ani her bir kişi anda kirip qarıyorlar. Hem bu akbaylar düşüncesine kim oldu degende şuşu tarihiga negizlenip baya biriyorlar. Bugün kelgende mına men tugan yakka qaytdım da kechqurun vaqt bo'lganda tag'ı bir qat Ablaziz Kamil Limochning Tatar İşmekeri avtonom председателі bizning Sarat өлкәсендә История судьба татар дигән 2 томлык китабын укып чыктым. Анда акбайлар турында да шәп язылган. Анда безнең депутат булып Россия Думасында катнашкан Максудилар турында да бик яхшы язылган. Дин әһелләре барудилар турында да бик яхшы язылган. Ягъни татарның яңа элитасы формалашу процессы бара. Hem bu яңадан мен уйлыйм сифат белгисе. Татар элитасы дидегез, тагын bir төшенчә бар бит, татар капиталы дигән. Менә татар капиталы дигәндә без бит инде монда күбрәк матди якны, финанс якны, акчаны күз уңында тотабыз. Татар капиталы ул ничектер бүген формалашканмы, аны берләштергә кирәкме, бәлки аның киләчәктә нидер фондымы, бәлки аның банкын ачу мөмкинлеге бармы? Ничек тупларга татар капиталын? Ягъни аны бер нуктага туплап була мөмкинме, әллә кирәк түгелме? Бу турда безнең ата-бабаларыбыз 19 гасырда уйлаганнар. Бу юнәлештә хәрәкәт иткәннәр. Hem Milli Şuradan tış, Dini Şura, Hərbi Şura, hem Finans Şurası bulgan. Bu birinci Milli Meclis. 1917 yıl. İdil Ural Ştatı proyektini işlegende de Maksudi tarafından, anın Mustafa'na bu yönelişler bik tügel etip yazılgan. Hem ol Sorbon'unu okup bitirgen şahıs bularak yuridik nigizlemeni tügel birip юрист буларак эш иткән. Ягъни юридик нигезләмәләрен сала алган. Бүген бит без күбрәк менә капитал дигәндә финанс ягына күрәбез. Мин беләм рухи һәм финанс игенәчелеге күрсәтүчеләрне дә. Менә шул алык Мурат Рәмзине. Ул зур меценат булган. Ул суфи гына булып калмаган. Ул 2 томлык татар тарихын язган. Аны Hüseyin Fılar bilen birge çıkarganlar. Kur'an'na Tatarçaga tercüme kılgan. Bu bir şulay yok kapital. Ruhi kapital. Doğu da zor kapitalımız. Şimdi ben size etken nişek okumaşı yönelişine gelgende. Elbette ben öyleyim. Andığı mümkünçülük bulurga tiyiş. Çünkü her bir kişi öz gailesine, öz nesline, hem öz milletine ölüş çıkarıp barayken bu algoritm bilgili. Ol indi umum Tatar sivilizasyon qarashına da, yani dünya halklar arasında bağlanışlarda da Tatarның umum münasebet, finans yakta münasebeti bulurga tiyiştir. Мен аны күрәм Жир банкы буларак, Земельный банк. 1907 елда Россиядан ди банк булган. Мен ойлыйм 2023-24 yıllarga Rusya'dan bir bank barlıkka kilidi. Yani jir milik bularak ana erken derecede satı hem satıp alı. Bugün de Tatar avulları Rusya'da 4.500 diye aytamiz. O avul içindeki jir en sıfatlı, en kıymetli jir, organika.
Но без беләбез, ул җир бүген эшләми. 80% җир авылларда, авыл içindәге җир, чиста органика эшләми. Эшләми дип әйтү бу очракта ул эшкәртелмиме, әллә аннан эшкәртелмәй, аннан табыш алынмый. Без авылларыбызны сакларга тырышабыз дибез. Шул вакытта бер әйберне түгел аңларга тиешбез. Авыл içindәге җир эшкәртелмәсә, аннан табыш алынмаса, ул төп байлык чыганага, ничек инде син авылыңны саклыйсың? Бу яктан килгәндә, мин уйлыйм, менә татарларны берләштерүче әйбер, ул җир банкы булыр, земельный банк. Менә ул юнәлештә фикер йөртергә мөмкинчелек бар, чөнки күп кешеләр үзләренең җир милекләрен булдырдылар. Бүгенге көндә һәрберсе ул җир милкен аерымына эшкәртергә тели. Әмма ләкин Россиядә барган экономик, икътисади агымга карасаң, Россия бүген төп продукты чит илгә чыгарып сату ашлык бөртеге, икмәк. Газда, нефтта, алтында түгел, бүген коралда түгел. Узган ел Россия 26 миллиард керем алды икмәк сатып, корал сатуга караганда да күбрәк. Ягъни ул экологиядан чиста азык әле Россиядә. Һәм Россиядә җир шарындагы кара туфракның 63% урнашкан. Монда 2% халык кына җир шарында яши. Шуңа күрә бу юнәлештә миңа калса фикер алышырга урыннар бар һәм Татарстан да соңгы 30 елда үзенең икътисади яктан агропромышленный комплекс дибез, АПК дибез бит инде, авыл хуҗалыгы комплексы. Ул шактый сакланды һәм үсештә. Хәзер менә басуларга чыксагыз, урак ватында бөтен басулар икмәк белән, алтын икмәк белән тулган. Аны җыеп алу һәм тиешле юнәлештә эш итә белү ул татарның канында бар. Татар Хорватта да ул яктан авылларны төзүк сакларга тырышкан. Без инде үзара сөйләшкәндә менә мактанып та алырга яратабыз. Менә татар авылы ул әллә кайдан күренеп тора. Ул төзүк, пөхтә, чиста һәм әйтергә кирәк, бу сүзләрдә дөрестлек тә бар. Инде безнең татар ул абзые Ямаулыштаннан йөрсә йөри, әмма каралты курасын карап цөкләндереп тора инде ул. Менә безнең татар авыллары бүген шундый ярар. Менә 20-30 елдан соң нинди булыр? Без күзаллый алабызмы? Нинди халәттә булыр алар? Бу проблема мине бик борчый. Тәгаен мин авылда туып үскән кеше булган өчендер дә. Чөнки анда ата-бабаларыбызның нигезе. Мин бу юнәлештә йөрткәндә үземнән башлар идем. Ана мин Фәрит Уразаев. Сарман районының Мыртышбаш авылыннан. Бүген ата әткәйнең нигезен мин сакладыммы? Бер сорау. Икенчесе, бабамның нигезен беләмме? Нәсел нәсбәтемне беләмме? Авылның тормыш белән кызыксынаммы? Ул авылның яшәешенә үземнең өлешемне кертәмме? Бу беренче сорау булырга тиеш һәрбер кеше өчен дә. Бүген Сарман районы Чаллы шәһәреннән ерак булмау сәбәпле бер тенденция күренә. Бөтен кешедә пенсияга чыгар алдыннан кайтып, авылдагы төп нигезләрнең корылталарын карап, яңартып, буяп, чистартып, кирәк булса яңадан төзеп, үзенә пенсионный фонд ясап маташа. Чөнки хәзерге пенсияләрнең күләме яшәү мөмкинчелеген канәгатьләндерерлек булмау сәбәпле, һәм анда алар кайталар балалары, оныклары белән җәйгә. Балалар, оныклары җалыйса, әти-әниләре шунда җәй буе кирәкле азык-төлекне үстереп, бөтен гаиләләрне, бөтен нәселне шәһәргә алып китерлек итеп әзерләп китәләр. Элемтә өзелми. Бу тәгаен бер 20-25 елга татар авылларының яшәешен озынайтыр. Әмма ләкин икенче ягына чыгып карыйм. Россиядә соңгы 30 елда 40 мең авыл юкка чыккан дигән статистика бар. Икенче яктан бүгенге көндә 20 меңе буш тора, һәм киләсе 10 елда тагы 55 меңе, шушы 20 меңгә кушылып 75 мең авыл юкка чыгу мөмкинчелеге фаразлана. Чөнки 55 меңдә бер кешедән алып 25 кешегә кадәр янә кеше яши. Ягъни бу социаль институт Россиядә, авыл дигән социаль институт, үзе бер космос.
жер белән мөнәсәбәттә багланышта була торган социаль институт 50%-ка җимерергә мөмкин. Россиядә бүген 153 мең авыл санала. Шуның 75 меңе юкка чыга икән. Ягъни авыл җирендә 5-7% кеше яшәү мөмкинчелеге кала дигән сүз. Ул бит 5-7% башкалар җирсез дигәнне дә аңлата. Әйе. Менә 75% татар бүген шәһәрдә яши. 25% авылда санала. 5-7% калса, Ягъни без төп байлыксыз калабыз дигән. төп байлыксыз, җир һәм сусыз. Әйе. Татарда әйтем бар. Кан тартмаса җан тартады, җан тартмаса кан тартады, икесе тартмаса да җир су тартады. Безнең татар авыллары Россия масштабында башка милләт авыллары белән чагыштырганда, аларның гомер узынлыгы без узаграк яшибезме башка милләт авылларына караганда? Безнең юкка чыгу мөмкинлеге дип әйтик, әйеме, аларга караганда ничегрәк? Аларның картинасын чагыштырганда. Чагыштыру аркылы бар нәрсә дә күренә, әлбәттә. Без бит инде соңгы 30 елда күп ергә туры килде, Россия регионнары буйлап. Әлбәттә, татарлар яшәгән җирләрдә алар авылларны сакларга тиеләр һәм бик матур үрнәкләр бар. Бик матур үрнәкләр бар. Татарстанның шул ук алабыз икән Шәле авылын, зур авыл. Шулай ук алабыз икән Шыгырданны, Чувашстанның зур авыл. Мордовияда Әзүрке авылын әйтә алабыз, Пензада әйтә алабыз, менә Әләзәннәрне әйтә алабыз. Шуның кырында ук яшәп ятучы башка милләт кешеләре бар. Авыллары җимерек халәттә. Әмма ләкин татарның тагы бер әйтәме бар. Күрше хакы Тәңре хакы. Син байып кына, күршең шундый халәттә булса, дөньялар, мен уйлыйм, алга китә алмас. Бу общая тенденция, гомумән тенденция, чөнки авыллар кимү. Күренеше. Ул Россиянең үзенең ички халәтенә зур куркыныч ясарга мөмкин. Чөнки бүген сүз бара агломерациялар турында, ягъни зур шәһәрләр төзү турында. Андый агломерациягә тәңгәл кирлек бер генә шәһәр бар Россиядә. Пока ул Мәскәү шәһәре. Мәскәү шәһәре. Шундый зур агломерацияларга күчә башласак, әлбәттә, бу авылда яшәүче халыкны алар җитеп алачаклар. Бу яхшымы, начармы? Вакыт үзе күрсәтер, әмма ләкин халыкның көче җирдә. Сез менә татарлыкны саклауда Актаныш моделен кертергә кирәк дигән бер тәкъдимегез булган. Гомумән алганда Актаныш моделе, аның асылы нидән гыйбарәт? Һәм ул тормышка аштымы, юкмы? Бүген көндә без бер кызыклы үзенчәлекле чор кичерәбез. Кем үзенең тарихын тирәннәнрәк өйрәнә һәм шәхесләрен тизрәк борлый, авыл дәрәҗәсендә дә, район дәрәҗәсендә дә, республика, ил күләм дәрәҗәдә дә булырга мөмкин. Менә Актанышлар бу яктан күп кенә әйберләрне беренче эшләделәр. Аларда кеше табигый рәвештә үзен ничек бу дөньяга туган татар булып, калыбына кадәр барганчы ул үзен шулай бер бөтен тулы итеп татар итеп тоемлый. Һәм Актанышта татар яшәешенең формалашуы, соклануы һәм аның тарихи нигезе булуы бүген ул татар дөньясына файда китерә һәм русча әйтсәк модель поведения. Ничек итеп үзеңне киләчәктә үз оештыру мөмкинчелекләре ачып бирә. Аның кырында мөслим ачылып килә. Менә мөслимдә без узган ел бөтен Россия татар авыллары сабан туен җыйдык. Һәм килгән халык, татар халкы бөтен Россиядә хушланып, шатланып, куанып, әкияттә булган сыман булып киттек дип куанып киттеләр. Нигезенә заманда Рамил әфәнде Муллин бер әйберне алган. Су символы. Ак елгасы. Аның буенда ял итү урыны, аның буенда яшәү урыны һәм аның буенда эш урыны.
тәэмин итү. Һәм аны бүгенге көн күзлегеннән чыгып татарлаштырган. Һәм анда да менә бүгенге көндә безнең Альберт әфәнде Узин. Ул да бу эшне зурдан дәвам итә. Һәм мен уйлыйм, менә безнең Актаныш, Мөслим, Сарман районнары, алар электән үк татарлыгыбызны саклауда зур өлеш кертеп килгәннәр. Мәгърифәтчелек юнәлешендә зур хәрәкәт алып барганнар. Ул юкка гына түгелдер дим. Чөнки революция кадәр Казан, Уфа, Рамбур, Әстерхан юнәлешләрендә татарның үз күтәрелеше, үз оешуы шактый дәрәҗәдә булуы билгеле. Һәм безнең Актанышыбыз Ак буена урнашкан, Агыйдел буена, Мөслимебез Ак буена урнашкан. Башкортстанның күп районнары татар яши торган, Ак буена урнашкан. Оренбургның татар яши торган 14 район шушы Ак елгасына сыйынган. Ягъни кайчандыр татар үзе ешып, шушы бүген әйтеләр форматируем пространство диләр. Ягъни тирә-як мөхитне үзеңә җайлаштырып, уңайлаштырып кору. Менә шушы Ак елгасы тармагына урнашкан татар, Актаныш шунда керә, Мөслим шунда керә, Башкортстан, Оренбург шунда керә. Менә без инде Ак буе татар авыллары Сабантуй дигән проектны да күтәреп чыгуыбыз ул юктан гына түгел. Ягъни җир һәм су һәм татар авылларын халатын активлаштыру, аны социаль яктан да, икътисади яктан да, мәдәни яктан да, дини яктан да, гомумән хәзерге яңа яшәү усулларын кулланышка кертү юнәлешендә дә менә бу районнарны мен татар дөньясы өчен, Татарстан өчендәге тагы бер Татарстан дип ачар идем. Сабантуй дип әйтеп киттегез. Шуннан да әгәр дә без Россия масштабында күз салсак, сез заманында федераль дәрәҗәдә Сабантуйларны башлап җибәргән, оештырган кешеләрнең берсе. Шулай бит. Бүгенге көндә бигрәк тә менә бу федераль югарылыкта һәм дә шәһәр җирлегендә үткәрелә торган Сабантуйлар кызганычка каршы милли бәйрәм буларак түгел, милләтара бәйрәм кебегрәк күз аллана башлады. Ягъни Сабантуй үзенең ниндидер төсмерен, асылын югалта бара кебек. Мин моны нәрсәгә дә таянып әйтәм, чөнки күптән түгел әле менә Сахая Якутиядә Татарстан көннәре вакытында Рөстәм Нургалич президент анда якутларның милли бәйрәмен караганнан соң да ниндидер үзебезнең Сабантуй белән мөгаен бер чагыштыру булгандыр. Ягъни татар Сабантуе үзенең күпмедер дәрәҗәдә милли асылыннан читкәрәк китә дигән фикер. Менә бу проблема ни дәрәҗәдә сезне борчый һәм без бу юнәлештә үзебезнең асылыбызга, үзебезнең тамырларыбызга кайта алабызмы инде, юкмы? Сабантуйларга килгәндә чыннан да беренче федераль Сабантуйны без Саратов җирлегендә уздырдык. Икенчесен Тольятти җирлегендә, өченчесен Ульян җирлегендә. Һәм ул инде 22 ел күчеп йөри регионнан регионга. Һәм аның тулпаратын булдырдык. Бронзадан ул тулпарат 1 ел алдан тапшырылып куела. Бу Сабантуйның исеме федераль Сабантуй дип атала. Федерализм сүзе, федераль дигән төшенчә татарның Сабантуе белән бергә Россиянең федеральләшүенә хезмәт итә. Икенче яктан без ияртүче халыкмы, ияреп йөрүче халыкмы? Сабантуй күрсәтә безнең бәйрәмгә күпләр киләләр. Һәм хуплыйлар. Бу бәйрәмнәрдә катнашалар. Ягъни татар сыман яшәргә телиләр. Инкар итмиләр. Бу бит татарның башка милләтләргә үзен таныту урынында. Бигрәк тә башка чит регионнарда дип әйтик, чит илләрдә. Русча әйтсәк, самопрезентация. Үзеңне тәкъдим итү, тәкъдир итү. Бу яктан килгәндә мен Сабантуй, федераль Сабантуйның миссиясын шушлайрак күрәм. Ләкин сез әйткән сорау ул урынлы. Без Сабантуйның асылын бер кайчанда югалтырга тиеш түгелбез. Ул
фәнгә кергән культ солярность дигән төшенчә буенча төрки татарларның 4 бәйрәме булган. Нәүрүз 21-23 март көн белән төн тигезләшкән. Июнь айы 21-23 монда иң озын көн, иң кыска төн. Сентябрь айы Симбіле уңыш бәйрәме 21-23 сентябрь көн белән төн тигезләшә, көз көне. Һәм Нардуган 21 декабрь 23 декабрь. Монда иң озын төн, иң кыска көн. Бу 4 бәйрәмнең менә берсе без утрак тормышка бигрәк тә күчкәч Сабантуй җыеннар формасында бергеп калган. Һәм ул июнь айында узырга тиеш. Май айында да түгел, июль айында да түгел, август айында, тем более декабрь айында да түгел. Без алайса декабрь айы жыл дәверендә Сабантуй уздыра башладык. Ул жыл фасылы белән бәйле бәйрәм. Ул июнь айы. Монысы бер. Икенчесе, без шоу-шу ясап спорт соревнованияларны әйләндереп, анда төрле коллектив уен төрләрен кертә башладык. Сабантуйның асылы фәкать шәхси спорт төрләре генә. Батыр икән ул абсолют көрәшче. Ат чабышында килә икән ул беренче. Фәкать шәхси уен төрләре генә. Ул бүләк җыюдан башлап, бүләкне өләшеп бетерүгә кадәр, батырның биленә кыз чиккән шелгесен чыгарып бәйләгәнгә кадәр, фәкать шәхси мөнәсәбәтләр. Ягъни һәрбер кеше бу Сабантуйның абсолют батыры була ала. Шуңа күрә менә ул әйберләрне истә торырга кирәктер. Икенчедән авыл. Чишмә башы. Чишмә башын чистартып торырга кирәк. Менә мен балачакта беләдем күп чишмәләр, һәм һәрбер чишмәнең үз җаваплы кешесе бар иде, һәм яз ташулар киткәч чишмә башын чистартып тору бар иде. Монда дагы чишмә, елгалар, Агидел, алар барсы да бергә кушылгач кына Сабантуй дигән төшенчәгә зур мәгънә биргә була. Тёркин аны язып чыккан. Сабантуй бу маленький, средний и большой. Татарда да авыл Сабантуйда булырга тиеш, уртача Сабантуйда һәм федераль Сабантуйда булырга тиеш. Һәм аларның һәрберсе үз миссиясын үтәргә тиеш, һәм татарны татар итеп дөньяга танытырга тиеш. Һәм бу әйбердә безнең 1000 еллык тарихыбыз ята, 1000 еллык милли аңыбыз ята. Ул ислам динен кабул иткәнчә кадәр дә барган бу бәйрәмебез. Ислам динен кабул иткәч тә Совет чорында аны туктатып торса да, Совет чорында дәвам иткән бәйрәмебез, һәм бүген дә ул яңа формаларын алып кайта, һәм беренче мәртәбә гомерендә Сабантуйда катнашкан татар өчен ул Сабантуй, ул могҗиза инде. Могҗиза. Кайберләре бит әле шундый халәттә дә. Алар турында да уйларга кирәк. Якутларга килгәндә, алар борынгылыкны саклый алганнар. Һәм бу борынгылык аларның нигезендә ята. Бу әзрәк татарга җитеп бетмәй. Ягъни Сабантуйларыбызны әле безнең бик тирәннән яңа баштан чишмә башын чистарткан сыман чистартып, саф сулы итәргә кирәк. Һәм инде куанычлы күренеш татар аты. Татар аты төшенчәсе яңадан татарга кайтарылды, 1000 еллык бренд. Сабантуй, федераль Сабантуйында күчмә, һәм түгәрәгендә Тулпарат. Күчмә татымнары Тулпарат. Ягъни федераль Сабантуйны уздырып 22 регионда бүгенге көндә татар Сабантуйны уздырган Россия күләм дәрәҗәдә һәм Тулпарат моңа өлеш керткән икән. Миңа калса, бу Тулпаратка Казанда татарны укмаштыручы символ буларак һәйкәлдән куелырга тиештер. Ул барсы да эшләнгән. Безгә миңа калса кайбер вакыт эшләгән эшләребезгә анализ ясап, аны системалы рәвешкә эзлекле тезеп, киләчәккә яңа бурычлар йөкләгәндә, менә шушы шәхесләрне, символларны, образларны һәр вакыт яңартып торырга кирәк. Мен инде бер генә фикерне өстәп әйтәсем килә, бу юнәлештә киләчәккә. Менә без Ибн Фадланның ничек итеп Болгарга килгән юлын, тарихын беләбез.
Әмма ләкин бүген дөнья безне 180 градуска бурып бастырды. Һәм Рәсәй дәүләтенең киләчәге Урта Азия белән, Төркия, Гарәп илләре белән, Иран белән, Кытай белән багланышта торып эшләргә яңа мөмкинчелекләр бирә. Менә бу юлны 100 еллык безнең зур шәхесебез, суфи теолог, җәмәгать эшлекчесе, галим Мурат Рәмзи узган булган. Ул Сарман районының Иске-Әлмәт авылында гыйлем алып, 18 яшьтә Казанга килә. Анда Мәрҗани мәдрәсәсендә укый. Аннан соң Бухарага, Ташкентка күчә, гыйлем алырга, Урта Азияга. Аннан соң күчә Төркиягә. Аннан соң инде хаҗга барып, Мәккә, Мәдинәдә 36 ел гарәпләрнең суфи шейхи булып тора. Шунда 2 томлык татар тарихын яза. Тафликул әл-Ахбар, Казан һәм Булгар һәм татар патшалары тарихы дигән тарихны яза. Һәм соңгы 15-18 елын ал Кытай Республикасында Урумчида яшәргә мәҗбүр була. Анда Коръәнне татарчага тәрҗемә кыла, һәм аның оригинал нөсхәсе милләтебезгә кире кайтарылды, алып кайтылды Казанга. Менә бу шәхеснең узган юлын киләчәктә әле татар дөньясына гына түгел, бөтен Рәсәй иленә узырга туры киләчәк. Шуңа күрә шәхесләребезнең юлын өйрәнү, аларның эшчәнлеген киләчәктә дөрес итеп файдалану мин мәслихәттер булыр дип уйлыйм. Һәм киләчәк елга Мурат Рәмзинең бу ел Сарман районында халыкара конференциясын уздырсак, аңа багышлап, алма бакчасын тыртсак, киләчәктә аның мәктәбе, мәчете булыр дигән фикердә яңа торсак, инде киләсе елда без аның 2 томлык тарихын бастырып чыгарга, Коръән китабын бастырып чыгарга һәм Казанда халыкара конференциясын уздырырга дигән фикерләребезне алга сөрәбез. Ягъни Мурат Рәмзинең изен, узган изен 100 еллык без бүген Рәсәй дәүләтенә кайтарып биргә тиешбез. Амин, ниятләгән эшләребез тормышка аша торган булсын. Сезгә зур рәхмәт һәм уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, саулык, сәламәтлектә очрашырга насыйп.